Я спрашиваю, а как писать-то? Да я говорю, я не знаю даже, я говорю, тут кто рудник пишет, кто детский санаторий пишет. Югары Ислан районының детский санаторий деп аталган бистәсе бу Зия елгасы буенда урнашкан. Таисия Ахмаджанова Имәнле урамы 9-нчы йортта яши. Бистә исеме төрле елларда төрлечә аталды. Шуңа документлар белән кыенлыклар килеп чыга иде ди. Изначально он назывался где-то рудник. Башта ул рудник бистәсе дип атала, аннары тарихи үзенчәлекләргә бәйле рәвештә детский санаторий дип йөртелә башлый. Моннан тыш документларда бистә исеме төрлечә теркәлгән. Мәсәлән, куштырнакларга алынып яки санаторий сүзе баш хәрефтән язылып. Татарстанның 21 районында 38 авыл исемендә шундый буталчыклар ачыклана. Республикадагы торак пунктлар реестрын юстиция министрлыгы алып бара. Ә ил буенча географик атамаларның дәүләт каталогы Росреестрда саклана. Ике документны чагыштырып карагач, бер үк авыл исемендә дә аерма табыла. Ул нинди аерма? Беренчедән, күбесе кайсыда исемдә дефис бар, кайсындадыр юк. Кайдадыр кавычка куелган, кайдадыр куелмаган. Кайсыдыр зур хәрефтән язылган, кайсыдыр бәләкәй хәрефтән язылган. Кайсындадыр аерма бер хәрефтә. Мәсәлән, Чүпрәле районындагы Алёшкин Соплык авылы һәм Мамадыштагы Күйек Йөрыкса Татарстан реестрында сызык аша, ә Россия дәүләт каталогында сызыксыз язылган. Мамадыштагы Суелга бездә сызык аша дәүләт каталогында кушылып киткән. Россия, как вы понимаете, большая. Россия мәйданы буенча бик зур һәм анда бик күп милләтләр яши. Шуңа торак пункт исемнәрен анда кайсы милләт кешеләре яшәгәнгә карап шул телдә биргәннәр. Туган телдән русчага тәрҗемә ясаганда кайбер авазлар төшеп кала да. Любая ошибка в наименовании даже в одной букве. Бер хәрефтә булса да хата табылса, милекне теркәгәндә, документларны рәсмиләштергәндә кыенлыклар килеп чыга. Бер илдә яшибез. Бер илдә бер торак урынның исеме аерым була алмый бит инде. Безнең дә бит паспортта һәм ИННда бер төрле язылган. Аерым булса төрле кеше дип уйлыйлар. Монда да бер төрле булырга тиеш. Шуңа күрә бу эш бик мөһим. Бу мәсьәләне Дәүләт Советы депутатлары сентябрьдә күтәрде. Бүген 38 хатаның 35-е төзәтелгән инде. Димәк, Татарстандагы бу торак пункт исемнәре Росреестр каталогындагы мәгълүматка туры килә. Шул исәптән без сюжет башында күрсәткән детский санаторий бистәсе атамасы да. Ул хәзер куштырнакларсыз языла. Авыл җирлеге башлыгы халыктан документларны җыеп, адресларын алыштырып биргән. Безнең белән ризалашты. Дәүләт каталогына апара торган оешма ризалашты. Шул вакытта менә шу эшне апарганда без эшнең төбенә куябыз халыкның фикерен. Халыкка ничек уңайлы, аның бит һәрбер торак пунктның үзенең тарихы бар. Күп гасырлардан килгән исемнәр бар. Хәзер 3 торак пункт атамасы буенча эш бара. Бер документларда йөри кеше урусу, иске урусу. Кайсыдыр документларда уруссы дигән бер хәрефкә аерма, һәм Сарман районының Кызыл Бакча дигән авылында бер документта бакча, бер документта бакча. Татарстан Фәннәр академиясенең Тел, әдәбият һәм сәнгать институты белгечләре белән шулай ук татар атамаларының русча бирелеше дә анализланган. Кайсы берләрендә хаталар бар. 5 шундый торак пункт буенча мәгълүмат Росреестрга җибәрелгән инде. Исемлектә Питрәч районының Кызыл Яшьләр авылы да. Сүзне тәрҗемә итмичә транслитерация ясаганда К хәрефеннән соң И авазы язылып, русчада Кызыл яшьләр булып калырга тиеш иде. Ничек уйлыйсыз, менә ул Кызыл яшьләр булырга тиеш түгелме русча? Ну, Борынгылдан калган нәрсәләр инде ул без аны бер читтә үзгәртә алмыйбыз. Ул бит инде менә паспортларга да шулай язылган инде ул безнең. Ә сезнең менә мәсәлән Росреестрда милек теркәгәндә ниндидер уңайсызлыклар килеп чыкмый инде, менә бу исемнән бәйле? Юк, халык тагын айтып иткәннәре юк. Без үзебез дә айтып иткәннәребез юк инде. Элегрәк Кызыл яшьләр авылының русчасын сызык ашада язганнар, соңыннан сызыкчасыз язарга дип хәл иткәннәр. Бу мәсьәләләрне тәртипкә салу ул шактый катлаулы эш. Ни өчен? Чөнки ул карталар белән бәйле, аерым документлар белән бәйле. Ул паспортларга да бәйле, ул бөтен документацияга бәйле. Аның мәшәкатьләре бик күп. Әмма ләкин шул ук вакытта бу катлаулыклар гына әлеге мәсьәләләрне шишеп булмастай һәм тотынмаска кирәк хәл итеп булмаячак дигән әйбер белән якын килергә ярамый. Тарихи исемнәрне кайтару ул бүгенге көндә зур проблема булып кала һәм без аны тимәскә сөйләштек. Менә комитет утырышында да монарга җәмәгать кагылырга кирәкми бүгенге көндә, ләкин яңа исемнәр туганда, яңа урам исемнәре, урамнарга яңа исемнәр кушканда, анда инде менә матур итеп татар теленең кагыйдәләренә туры китереп язырга кирәк. Бүген иң мөһиме халык фикерен исәпкә алырга диләр Дәүләт Советында һәм яңа тамалар биргәндә аларның русча бирелешен дә кат-кат тикшерергә. Айгөл Бәдретдинова, Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.